Республикада ковидқа қаршы прививка ясату бара. Белгечләр прививка ясатучыларга ковид белән авырып терелгән кешеләргә гомумән һәр кемгә куркыныч авырудан саклану өчен нәрсәләр киңәш итә. Татарстан радиосының иртәнге манзара тапшыру туры эфирында Идел буе федераль округының баш фтизиатры профессор Равил Вәлиев шушы көнүзәк сорауларга җаваплар бирде. Үпкә бронх, сулыш юллары авыруыннан саклану чаралары турында сөйләде. Телевизор караучыларны кызыксындырган кайбер сорауларга да ачыклык кертте. Хәерле иртә, Равил Шамилевич. Бу көннәрдә һава торышы, атмосфера басымы кискен үзгәреп тора. Саулыкны саклау өчен нәрсәләргә игътибар итәргә кирәк? Иң беренче инде әйтергә кирәк, сәламәтлекне сакларга кирәк көн саен. Ләкин инде менә шундый табигый үзгәрешләр булган вакытта, кайсы вакытта көн бик салкын була, аннан кисәт кенә җылыта. Шуның өчен сезон буенча киенергә кирәк һәм инде сәламәтлекне сакларга кирәк. Прививка ясатыргамы, юкмы дип шикләнүчеләргә нинди киңәшләр бирер идегез? Төрле инфекцион авыруларга каршы вакцинация узыла. Һәм инде ул кеше туганнан бирле аларга гепатитка каршы, туберкулезга каршы вакцинация уза. Аннан соң вакыты җиткәченнән дифтерияга, бүтән авыруларга да. Бүгенге көндә инде шушы коронавирус таралган аркасында безнең дәүләт һәм бүтән дөнья күләмендә вакцинация уздырыла. Һәм инде мин тәкъдим итәм, һәрбер авырмаган, элек коронавирус белән авырмаган кеше, әгәр дә аларның антителалары юк икән, һәрберсенә вакцинация уздырырга тәкъдим итәм. Дөрес, вакцинациядә 100% гарантия авырудан бирми, ләкин әгәр дә кеше 90% кына бүгенге көндә гарантия бирелә, ләкин кеше авырый башласа да, ул вакытта инде аның авыруы җиңел формада узарга мөмкин. Менә без әйтәбез инде пневмония дип, менә дөрестән дә күп вакытта кешеләрнең үпкәләрендә бик каты үзгәреш булырга мөмкин. Ул үзгәреш кешеләрне үлемгә дә китерергә мөмкин. Шуның өчен инде тәкъдим итәм һәрбер кешегә, әгәр дә аның вакцинацияга каршы бернинди сәбәпләре юк икән, медицина каршылыгы дип әйтеп була инде. Аны табиблар әйтәләр, кемгә ярый, кемгә ярамый вакцинация узарга. Шул вакытта һәрбер кешегә вакцинация узарга тәкъдим итәм. Кемнәргә прививка ясатырга ярый, ә кемнәргә юк? Инде аллергия белән авырган кешеләрнең аллергияның төрле формасы бар. Инде авыр формада узган авыруны кешеләр бар. Аларга бүгенге көндә вакцинация узарга тәкъдим итмим. Алар үзләренең табибларына, үзләренең аллергологларына мөрәҗәгать итеп, аларга тиеш рөхсәт, ярый микән, юк микән, монда инде гомуми рекомендация биреп булмый. Һәрбер кешегә инде менә төрле авырулар бар икән, хроник авырулар бар икән, ул вакытта инде ул мөрәҗәгать итеп үзенең табибына белешергә тиеш. Әгәр дә кеше бүгенге көндә инде вирус инфекциялары белән коронавирус булмаса да, бүтән вируслар да бар, һәм инде төрле авыруларының инде ялкынсыну булырга мөмкин, русча әйткәндә обострение дип, ул вакытта дөрестән дә менә алар беткәченнән генә вакцинация узарга ярый. Социаль челтәрләрдә табиб булмаган кешеләрнең дә прививкага карата төрле имеш-мимешләр таратуына нәрсә әйтер идегез? Инде менә без дөрес иттермәләр тиеш. Буш бер нәрсә дә юк. Менә әйтәләр бездә буш медицина түгел, аның өчен хөкүмәт акча түли. ОМС системасы бар һәм инде бюджеттан аларда акча каралган. Әгәр дә инде бу вакцинация зыянлы булса, 25 ил бүгенге көндә бездә эшләнгән вакциналарны сатып ала һәм үзләренең халкына вакцинация уздыра. Әгәр дә ул начар булса, инде ул табиблар, чит илдә булган табиблар безнең вакцина алмаслар, бит бүтән илләрдә вакцина чыгаралар. Шуның өчен инде бу чиракта әйтәсем килә, безнең вакцина белән кулланырга мөмкин һәм инде бүгенге көндә 3нче вакцинация тикшерү уздыра. Төрле аның инде һәрбер вакцинаның үзенең яхшылыгы бар дип әйтеп була. Берсе инде менә без эпиваккардан әйтәбез, аны өлкәннәргә күбрәк тәкъдим итәбез. Яшьләр инде Спутник V белән, аннан тыш әле менә Шумаков институтында яңа тагын вакцина ясала. Ул булгачнан инде әйтәбез, аның бүтән антигеннары бар. Шуның өчен инде тикшерү узгачнан ул вакцина белән дә кулланып була. Иммунитетны ныгыту өчен туклану, организмны чыныктыруның әһәмиятенә дә тукталсагыз иде.
Diyeti saklanlar için yok. Kişi indi gadati yaşağı bilen yaşarga tiyiş, hem indi nerse bilen toklanar, şunun için indi şunun bilen toklanırga mümkün ayrım bilen indi profilaktik için ayrım diyeti dip eytip bulmay, indi kışkı vakit bulgan için şunun için eytemiz indi tabii vitamin C dip eytemiz, tabii vitamin C diyen söz indi mine yeşilçeler aşarga tiyiş, hem indi yiyek yemişler aşarga tiyiş, kullanıp bula indi mine bugünkü günde eğer de kişilerinin hipertonik avroları yok iken o vakitte kullanıp bula indi tuzlağın kebiste bilen mugcibiz şedib eytabi indi mine Rusça etkende klukva dip indi halk arasında tarala alar bilen kullanıp bula anda da vitamin C kup indi mine kup vakitte eytar limon gerek imbir gerek eğer de indi teleğiniz var iken yaratasınız iken onun bilen kullanıp bula eğer de indi bütün eyberler bilen toklanasınız kireyken alar bilen de toklanıp bular onun için indi mecburi revuşta imbir bularga tiyiştip anday sözleri yok. Tuberkuloz auruğun buldurmay kalı için nindi saqlıq şaraların körerge gerek? Bugünkü günde indi dünya koleminde bu problemini ko'tarildi. Dürüstten de bile dünya koleminde şu profilaktik şaralar arkasında halk bit yıl sayın indi florografiyada uzadırıya, tekstürladırıya vakitinde tuberkuloz tabılıp, ana vakitinde doğalar için indi şu koronavirüs arkasında küp profilaktik şaralar tıyıldı. Şunun için indi bugünkü günde florografiyana uzman kişilerin sanı kimidi. Şunun arkasında ağrılarının sanı ofitsial sıfırlar boyunca kimidi. Lakin biz kızganışka karşı indi kütübüz. Mena şu koronavirüs bitkeşinden kişiler indi ограничениялар mena bu bitkeşinden kişiler florografiya uza başlağışından onlar arasında avroların sanı ortarga mümkün deyip şunun için bu kızganışka karşı şu koronavirüsünün sebebi deyip eytip bola. Şunun için indi eğer de sizin mümkünlüğünüz var iken florografiyana vakitinde uzarga gerek. Eğer de vakitinde da avro tabılayken onu da olağı jinglerek bulacak. Әңгәмәгез өчен рәхмәт.